Казан сөйлей. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезгә Әлмәт Татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында Нурихан Фәттахның Сармат кызы Сәринә трагедиясе буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Рөстәм Абдуллаев, музыкаль бизәлешен композитор Ренат Еникеев эшләгән. Спектакльне радио өчен тавыш операторы Сәкинә Хәкимова, режиссер Госман Әхмәтҗан һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләгән. Спектакль магнитофон тасмасына 1986 елны язып алынган. Рольләрне башкаралар: Сәринә, Раушания Закирова, Байсарби, Идрис Максудов, Бигнәйбикә, Лютия Абдуллаева, Кытасби, Фарис Шаһалиев, Юлдаш бабай, Зәкәрия Гыйлемов, Танай, Илһам Мөхәммәтов, Филипп, Камил Вәлиев, Мәликә, Роза Салихова, Мәмиха, Фәһимә Павлова, Кытасби хатыны Вәзилә Исламова, Малай, Асия Әгълтинова, Карт, Гыйлемхан Камалов, Карчык, Мөнәвәрә Нигъмәтҗанова. Күмәк күренешләрдә театр артистлары. Спектакльне Данил Ибраһимов алып бара. Бик борынгы заманнарда безнең илебезнең көньяк өлкәләрендә Алтай, Монголия, Казакъстан, Идел буе һәм Кара диңгез, Төньяк Кавказ далаларында төрле чорда төрле кабилә берләшмәләре, борынгы дәүләтләр булуы билгеле. Кара диңгезнең төньягында иң әүвәл киммериләр хакимлек иткән. Киммериләрдән соң далага скифлар баш булып калган. Скифлардан соң Сармат, Массагет, Алан һәм башка кабилә берләшмәләре барлыкка килгән. Төрле чорда яшәгән бу кабилә берләшмәләре төрле исем белән аталсалар да, аларның барысының да хуҗалык итү усулы, дини карашлары һәм гореф-гадәтләре нигездә бер төсле. Тарихи заманнарда Сарматлар турында бик күп кенә мәгълүматлар сакланып калган. Сарматлар берләшмәсе безнең эрага кадәр 6-4 гасырларда Төньяк Кавказ һәм Түбән Идел буе далаларында барлыкка килгән һәм безнең эраның 4 гасырына кадәр яшәвен дәвам иткән. Иң әһәмиятлесе шунда, бик борынгы заманнарда яшәгән күчмә халыкларның материаль һәм рухи культура элементлары тулысынча диярлек соңрак чордагы төрки халыкларның рухи һәм материаль культура элементларына туры килә. Шуңа күрә Сарматлар белән бүгенге татарларның ата-бабалары исәпләнгән болгарлар һәм кыпчаклар арасында тирән уртаклык бар дигән сүз. Башка күчмәләр кебек үк Сарматлар да батыр һәм сугышчан халык булганнар. Кара диңгез буе греклары һәм борынгы Рим белән Сарматлар арасында еш кына сугышлар да булган. Трагедиягә Сарматлар һәм башка борынгы күчмә халыклар турында тарихи язмаларда сакланып калган истәлекләр нигез итеп алынган. Далада таң атып килә. Кирмәләр. Син әйтәм, тизрәк бул. Нәрсә бар? Тизрәк бул, кояш чыга. Яңа көн туа. Тагын бер көн яшисебез бар икән якты дөньяда. Тәңрем, biz гөнаһлы бәндәләреңне шәфкатьләреңнән ташлама. Эчәсе суларыбыз, җыясы ризыкларыбыз бетмәсен. Теләкләребез киселмәсен, илаһым. Бар ышаныш синдә, Тәңрем.
ilge iminlik bir. Bige akıl bir. Üzme güç, kuvvet bir. Amin. Amin. To'xta balam, kim qo'ydi? To'xta. Kim qışqırdı o? Kim bo'ldi u? Kim bor anda? Aligina kimdir qishqirdi beka. Qo'ydalar, kilalar, sıyırşı. Mine yirsin eli ul kızlar barışıp. Qo'ydalar, sıyırşı. Birini ko'rmim. Mine bundan min seni. Yirisi şunda, qışatanıp. Mana bu utkuzish. Utkuz tugul utkula. Ana, İşittiniz mi indi? İşittik balam, işittik. Biyimiz qayta. sıyırshi. Beka, Biz koytasi. beka nisha bu yoqdan qo'ytir ekansan u? Senin için baribir tugul meni qaysi yoqdan qaytsa da. Beka, Qudosh bekila. Nindi qutas bey? Aligina kishisini ishlatdim. Olos ruvidan Qudosh bekila beka. Nikkile, nega kile? Kishisi aytdi, Xudo bo'lib kela dedi. Qıtımını aldın. Nigani baştan uçlay deb aytmaysan. Munda kelsinlarmi beka? Shundagina to'xtab qolsinlarmi? Bir kimide yo'q shog'imda. Mana senga kerak bo'lsa, O'rdaga oyoq bosirg'ani yo'q deb aytdilar deb aytdimmi beka? Bor, shulay deb aytib aytdi degan. Yurmasin onda yo'l bosar boshla Xudo bo'lgan bo'lib. kerakmagan yerga qilsang mana bundan men seni. Xudo bo'lib, izgi niyat bilan kelgan kishini kiri birib jibaru yalasa yo'q. Ayt, to'xtagan yerlarına iyi qursinlar. Shulay deb aytirman beka. Mana buni solar. Olar balam, olar. Var karşılarına yığır balam var izgine. Biyimiz koytalı bir işittik dürüst bakım gelin. Şulay bulur aşı yollarına bak şulay biriz. İsen mi ney? Ulum, Tanay. İsen mi yoldaş baba? İsen mi ulan Tanay? Barığız da isen sağ mı? Atam? Etey deysen? Atama ne buldu balam? Etey yaralı. Hay Allah'ım. Korkmuş tugul. Az gına, ne neyine? Kıtımını aldın balam. Koştum dike. Biyim, atası. Ya uzunuzlu hallerde eminlik mi? İminlik atası. Sen kitkenli birli ot yıttın. Aşağınım aş bulmadı. Yıkım yıkı bulmadı. İsen mi ilkin? Amin. İsen mi yoldaş baba? Uzun yakşı yürüp kayttın mı Baysar oğlum? Ulum Tanay, ayt kırtsın artık sandıkını. Hazır etey. Elle iyi kıra bizmi atası. Hazır. Tuğanlar, ilkin, hazır bulaklarla şabiz. Biz bayıp kayttan. Şiirin yürekleri alıp kayttan. Etey, kileli, oturalım namında. Bir yürekler tüsün kitken izlikmesen yarar idi atası. Birinci bulagım, Sina bike. Vay bul biyim. İgrekler matru iken. Irak'tan dengiz aryağından kaytarılgan. Monday muyunsalarının bir sır patşalarının hatınlarına tağıp yeri. Ulum Tanay. Etey, ne buldu? Bulaklar ile şunu kaldırıp durabız meli atası. Bitti. Bitti. Emine bunысы kızım Serine'ge. Kiyevge şıgası kızıma deyip kalalarının ostırışka getiribizlettim. Kızım Serine, kileli yanıma rak. Ol ide yok ideli atası. Aytem kurulmay, kaya gittisin ol. Ula etey, etmeyin etmeyin, yavuğa gitip bargan. Kim aytti? Kayan işittin Ali Sinan'ın. İşittim indi. Uzi bizden urdağa koytup jitken çoğu silep verdiler. Çıragan kişiler. Yav, eniştet min haberini de etmedin oğlum. Sine bir şısım kilmedi etey. Şulay da ne buldu bike? Hişeginektinle nididir uğurlar barımtağa kelgenler. Kişe tünle tugel, üçüncü gün tan aldından iney.
Кай арада барында белеп өлгердең әле син, улым Танай? Баш-баштак Сәринәне далада белмәгән кеше юк. Арыдым. Бүләкләрне үзең таратып бетерәсең. Әтәй, әйдәле ятып тор. Бием атасы нәрсә булды, нигә әйтмисең? Төнлә юлбасарлар чыкты. Сугыштык. Биебезне өйгә алып кирегез. Карагыз аны ипләп. Кирәкмәй. Кертмәсеннәр. Утырайм әле шушында гына далаларымны, кытүлекләремне карап. Хәзергә таралып торыгыз, туганнар. Барыгыз. Әтәй. Улым Танай, бар син дә ялыйт. Әйт ирләр дә ялыйтсыннар. Ярар итәр. Нәрсә булган безнең Танайга? Синең алда тыздабыз килә, кырлы-мырлы сөйләнә. Сәринәдән көнләшәдер ахыры. Башлы күзлетәргә кирәк аны. Өйләндерсәк көнләшмәс. Карарбыз әле. Әтәй, онда кодалар килгән икән. Әйттеләр мәлинәй? Кодалар? Нинди кодалар ул тагын? Кутас би әтәй. Кутас би? Ничек оялмаган ул? Уртан шулы баракка безнең Сәринәне сорап килгән ди. Нәрсәгә кирәк булды инде сиңа кодалар? Күрмисеңмени атаңның хәле булай да начар. Кем керткән аны минем җиремә? Ничек баскан ул минем урдама? Тута кызым әле атасы. Илчегә үлем юк. Кытас би кода булып, илче булып килгән. Нәрсә катып торасың инде, атаңны нигә кертергә кирәк? Әтәй, тырышсын, әтәй. Юк. Кутас би кашында күтәрәмгә каламмысың? Әтәй, тырышсын. Күрше хакы Алла хакы. Күршеләр белән татулыкка ни җитә атасы? 3нче ел бер көтү куйларымны куып алып киттеләр. 4 кешемне үтерделәр. Былтыр 50 баш жылкымны алып качтылар. Бар да Кутас би эше. Тотмагач алай дип әйтеп булмый инде атасы. Тоткан булсаммы мин аны, тоткан булсаммы. Юлбасарлар төнлә йөри, яктыдан курка. Нәрсә булды атасы? Аткан уклары менә монда тиде бикә. Уга агулы булды ахыры. Агулы дисеңме? Әйе, сыдырып кына китте, ләкин авырта. Ай улым, нәрсәгә кирәк булды инде сиңа кодалар? Кайда барсаң алып бетте инде Җәлигә, Мамиха! Чакырдыңмы бикә? Без монда бикә. Барыгыз. Яңа сауган җирән бия сөт алып килегез. Хәзер бикә. Үзе минәй. Яңа сауган җирән бия сөт эчеп җибәрсәң, агу да чыгар, ярасы төзәлер буйырса. Укның агу чыгар бикә. Ләкин йөрәккә каракан булып утырган ачу чыгып бетәр микән? Ансы да чыгар буйырса. Әйдә. Йомшак мамык түшәкләргә ятып бер рәхәтләнеп ятып ялыйт әле. Сәринә дә заклады. Кодаларга җавап бирәсе дә бар иде. Кодаларга җавап бер генә. Юлбасарга бирә торган кызым юк минем. Тоткан җирдән эзү дөрес булыр мигән атасы? Мин әйткәч булыр. Тукта, кызым әле атасы. Кызың турында уйла. Малаендан торга ярамый. Менә алар турында башлатам да инде мин бикә. Кинәт үлеп нитеп китсәм... Тәүбә дин атасы. Берәүдә гомерлеккә килмәгән бикә. Мин үлгәч сарайгырда кем ыру башы булып калыр? Менә нәрсә борчый мине. Юк белән башыңны катырма әле. Син әле үзең дә... Миңа агулы ук дигән белгәч, бараны карап кил, тыңлап тормыйлар микән? Юк. О бу сизелми атасы. Миңа агулы ук дигән белгәч тә, безнең улыбыз Танай күз алдында үзгәрде бикә. Мин хәтта курка башладым. Алай юк түгелдер инде атасы. Лайык шул дигән бикә. Ул сине кызганыптыр. Кеше кызгана торган кеше булмады ул Танай. Анысы шулай инде. Мин бер нәрсә уйладым әле бикә. Нәрсә микән атасы? Теге су төбенә салынган сәрне шишеп, Танай белән Сәринәне кавыштырсак ничек булыр икән дим. Менә сиңа кирәк булса, иске авыздан яңа сүз, үзең әйтеп торасың, ич кансыз дисең, үзгәрде дисең. Сарайгырны таркатмас өчен шулай эшләргә кирәк бикә. Гомер буе агылы сеңеле булып йөрсеннәр дә кинәт ирле хатыны булып китсеннәр имеш. Ил көн алдында ни диярбез дә күрше күләмгә ничек күренербез? Кызлар хәсрәт менә шул инде бикә.
Әйтмәм дигән идем дә, булай булгач әйтмичә булмас ахры. Таңлыйм бика сүзеңне. 3нче көн угырларны куа китер алдыннан Сәринә әйтте. Мин югында кодалар килсә, кире борып җибәрмәгез. Мин кайтканны көтеп торыгыз диде. Кемнән кодалар килсә дигән идесең ул? Соң шул инде. Кытазбинең уртанчы малае Барак угланнан дигән иде. Башсыз булып чыкты ул кызың Сәринә. Ата юлбасар белән бит. Минем кан дошманым белән. Кара син аны. Яратышалардыр. Яратуның йоласы да, түрәсе дә бер. Бер түгел бикә. Син бәлки үзеңнең дә яшь чакларыңны исеңә төшерәсең, Байсар бей. Шунак Румуруның бердән-бер мактанышы булган Бигәнәй бикәне эзелеп яраткан өчен син дә юлбасарларча барып басмадыңмы ни? Искегә тисәң исең китәр, искене актарга булдыңмы инде бикә? Шунәкләр белән сугышкан чакта син дә Кытазбидан Барак угланнардан ким кыланмаган идең. Тагын шулар. Барак угланда Сәринәне эзелеп яратадыр дип әйтмәкче булам мин сиңа, Байсар бей. Яратадыр. Яратадыр. Килер янымарак. Утыр. Сәринәдән бигрәк мин сине сагынып кайттым бит, Бигәнәем, Бергәнәем. Сәринәмне сагынсаң да сүзем юк. Шәп идең син яшь чагында, Бигәнәй. Бар карап торганым Сәринә. Минем дә бар карап торганым Сәринә. Ләкин шулай да иң якыным син. Мин моңарчы сиңа карата тупасрак булдым шикелле. Хәзер менә никтергел мактыйсың гына килеп тора. Ярар инде. Тегендә диңгез, таулар, иләре дә таштан, балчыктан. Суларга тын җитми анда бикә. Даладагы кебек иркенлек юк, җил юк. Безнең дала ыжмах улатасы, ыжмах. Менә анда да мин гел сине уйладым бикә. Яратып, сагынып уйладым. Үз илебезгә, үз җиребезгә ни җитә? Утырыйк әле бер рәхәтләнеп. Караклар кайсы яктан килделәр икән, белмәдеңме? Төн яктан диделәр. Димәк, Ачлы тау ягыннан. Даланың киртәсе юк. Кайсы яктан килсә дә ирек. Бозылды дөньялар бикә. Үз илеңдә, үз җиреңдә иркенләп, рәхәтләнеп яшәве елдан-ел авырлаша бара. Менә шуңа күрә дә күршеләр белән тату булырга кирәк безгә атасы. Юлбасарлар мине 3нче көн караңгы төшәр алдыннан яраладылар. Сугыш ярты сәгать шамасы барды. Без аларны куып җибәрдек. Качтылармы? Качтылар. Әнә шуннан соң алар минем җәйләүмә килеп чыкканнар. Һәм кытуымны куып алып киткәннәр. Син инде андагы юлбасарларны да, мондагы угырларны да бер үк кешеләр дип әйтмәкче буласыңмы? Шулай димәкче булам Бигәнәй бикә. Шуларның берсе беләсеңме кем? Юк, булмас. Булуы булган инде Бигәнәй бикә. Уларның берсе атаманы Кытазбинең уртанчы улы Барак углан. Ай-ай. Ялгышмадың микән атасы? Кодаларның сине күрәселәре килә, әтәй. Син улым Кытазбинең йомышчысына әйләнмәгәнсеңдер бит. Ул синнән биразына шүрле бугай. Шуңа күрә минем аша шетмәкче була. Кем аша шертергә кирәклеген белә ул? Ата юлбасар. Нәрсә дип әйтәсең, әтәй? Байсар бинең әлегә хәле юк. Арыган. Бер кемне дә күрәсе килми дип әйтеп ди. Менә монысы булмас. Кытазби каршында сер сынатаммысың? Авызым кара кан булса да, әйт,
Кірсіннәр. Ярар, әтәй. Жәлика, Мамиха, Biz munda bika. урын әзерләгез. Ярый бика, хәзер бика. Вакыйга тирмәченә күчә. Юлдаш бабай белән Танай керәләр. Кыралар килделәр, би. Кірсіннәр. Аякс. Тирмәгә үзенең аксакаллары белән Кутасби килеп керә. Илең имен булсын, терлек туарың көр булсын, Байсарбый. Амин, шулай булсын. Үзеңә, бикәгә, илеңә көнеңә озын гомер, байлык, тазалык берсен Хода. Тіләгән тіләкләрің изгегә юралсын, Кутасби. Теләгән теләкләрең үзеңә яхшылык булып кайтсын, Кытазби. Утырышыгыз, кодалар. Сарайгырлар белән без, аласлар, күрше генә торсак та, узара йөрешмибез, белешмибез. Моннан соң алай булмасын дип, ике арада дуслык, татулык сукмагы салынсын дип, мин сиңа зур йомыш белән килдем әле, Байсарбый. Мин үзем күршеләр белән тату яшим. Кеше малына кул сузмыйм. Жерем сум җитәрлек. Инде менә сиңа килгәндә, Кутасби. Диңгез буенда баспурларда сәүдә эше белән йөреп кайткан диләр. Дөресме шул, Байсарбый? Дөрес. Баспурга терлек куалап бардым. Юлым уңды, Кутасби. Сатир патшада кунакта булдым. Ул миңа бик күп бүләкләр биреп, үземне далама кадәр озатып куйды. Сатир патшаны мәкерле, 200-ле диләр. Әйе. Сизмәдем. Минем белән эшкерсез булды. Моннан соң да сату алу итәргә сүз куештык, аларның җирләре аз. Беләм, баспурларның күптән безнең далага күзләре кызып йөри. Мал-туарлары да бөтенләй юк диярлек. Алар иген-игеләрдә балык тоталар, шүлмәк ясыйлар. Терлек туарың булмаса, ничек җан асрамак кирәк бу дөньяда? Калалары 2 кат койма белән әйләндереп алынган. Кеше, гаскәре күпме соң Сатир патшаның? Менә сез сорарга онытканмын бит, Кутасби. Сатир патшаны әледән-әле күршеләрне яу шаба диләр. Күршеләргә яу чаба торган юлбасарлар үзебезнең Сармат даласында да җитәрлек. Әйе, далада тәртип бетте хәзер. Барысы да узара талаша, сугыша. Менә мине андыйларга кертмә инде, Кутасби. Аннары Йола харап итә безне, Байсарбый. Безнең аласыруында шулай. Яшь җегет барымтага барып күршеләреннән бер көтү мал куып алып кайтмаса, аны иргә дә санамыйлар, аңа кыз да бирмиләр. Беләм мин сезнең юлбасарлар йоласын. Андый гына йолалар үзебездә дә бар инде, атасы. Ирләр кебек кулына корал тотып яушап алмаган, кимендә бер дошман башалып кайталмаган кызга бездә кияүгә чыгу тыела. Шуңа күрә дә сарайгырның кызлары утырып кала. Безнең йола изге йола. Алайса, Байсарбый, сездә күршеләр белән сугышмыйча тора алмыйсыз икән. Әлегә яу. Сугыш турындагы сүзләрне калдырып торабыз мәле, атасы. Әйе. Кутасби әле бит безгә йомышын әйтмәде. Әйдә, тыңлап карыганы. Мин, Байсарбый, бигәнәй бикә, уртан шулым баракка сезнең кызыгыз Сәринәне сорап килдем. Йомышым минем шул. Кызым Сәринә әлегә үзе өйдә юк. Аның үзеннән башка мин берни дә әйтә алмыйм, Кутасби. Кызым үзе кайтсын инде. Килешербез буйса. Байсарбый, бигәнәй бикә. Саринаны кияүгә бирү бирмәү ул бер сезнең эшегез генә түгел, бөтен сарайгыр язмышы. Шуңа күрә сез мине дә тыңлап карагыз әле, Байсарбый, бигәнәй бикә. Тыңлыйбыз, Юлдаш баба. Тыңлыйбыз. Әнә, кызым үзе дә кайта. Кайталар, сигерче, кайталар. Тирмәгә кереп тулган халык ике якка аерылып, баштан аяк коралланган Сәринәгә аның сугышчы кызларына юл бирә. Салма тием. Кайттыңмы, кызым? Кызым Сәринә. Кайттым, әнием. Кайттым. Миңа ни булсын? Мин җил кебек, мине сеңгә алмый кылыч чапма. Тәүбә дин, кызым. Сеңлем, Сәринә. Абыем.
Барыгыз да исән саулар. Нинди куаныч. Пышмагыбыз түгәрәкләнде, кызым. Арада мәни үтереп йокым килә. Кызым Сәринә, яле сөйләле, кайларда булдың, ниләр күрдең, сөйлә. Без аларны куып бардык, әти. Кемнәр ул, кызым? Угырларны. 3нче көн таң алдыннан безнең көтүләрне куып киткәннәр. Кораллы кызларымны җыйдым да киттем артларыннан. Куып җиттегезме, кызым? 2нче көнне без аларны Ышлытау ягында очраттык. Ышлытаудамыни? Ышлытауга җитәрәк. Күрделәр дә безне, әрәмәләр арасына кирип качмакчы булдылар. 300 баш жылкыны куып киткәннәр дә җиңел генә безне алдамакчы булганнар. 300 баш. Берсен дә бирмәдек. Барысын да куып алып кайттык. Менә ул минем батыр кызым. Тегеләр, угырлар качтылармы? Юк, Тасбей. Берсе дә качып кутыла алмады. 30-ын да кырып салдык. Сарайгырның 30 кызы яудан 30 дошман баш алып кайтты. Я, тәңрем. Сарайгырның 30 кызы бүгеннән башлап үзенә кияү сайлый ала. Син дә алып кайттыңмы, кызым? Яудан мин бүген 3нче баш алып кайттым, әти. Күрсәтегез мин алып кайткан дошман башын. Улым, барак! Харап кылар гына булдык. Күңелем сизенгән иданы. Менә кызык. Без аларны сиздермичә генә уратып алдык. Йоклаганда өсләренә барып бастык. Сез йоклап яткан кешеләрне үтергәнсез. Сез үзегез угырлар! Тасбей! Ялгышасың. Үтерер алдыннан без аларны уяттык. Бала, Бәхетсез бала. соңгы сулышында берәр сүз әйттем ичмасам. Әйтте. Сиңа миннән кодалар килер диде. Мин аны кызгандым. Бар, каш, без бит вәгъдәләшкән кешеләр, безнең туебыз булырга тиеш лабаса дидем. Ул ни диде? Син җиңүче. Җиңүченең кулы буласым килми. Үтер мине диде. Бала. Бир ул башны миңа, Сәринә. Юк, Тасбей. Байсарби, дигәне бикә, сез дә ата кеше, ана кеше. Кызым Сәринә, синең яудан 3нче дошман баш алып кайтуыңны барыбыз да күрдек. Туганнар, илкен, бу күңелсез хәл безгә мәңге сабак булсын. Безгә аласлар белән сарайгырларга моннан соң мәңге дус тату булырга кирәк. Әтием Байсарби. Әнием Бигәнәй бикә. Илкен. Аласлар белән дуслашырга теләгән өчен мин үзем теләп баракка кияүгә чыгарга ризалык бирдем. Биргән сүзне мин түгел, ул бузды. Менә шуның өчен башы белән җавап кайтарды. Шулай да бир ул бәхетсез башны аның атасына, кызым. Бир, балам, бир. Бу бәхетсез башны мин яраттым, әтием. Бу баш бары минем үз башым белән бергә генә биреләчәк. Сәринә, батырларның батыры, гүзәлләрнең гүзәле. Син мине, улым баракны хур иттең. Син аласларны аяк астына салып таптадың. Моннан соң аласлар өчен бу күңелсез хәл сабак булыр. Алар күрше малына моннан соң кул сузмаслар. Амин, шулай булсын. Ниятең изге, Тасбей. Ай, татулыкка әле җитә балалар. Байсарби, дигәне бикә. Сарайгырлар. Мин уртанчы улым барак үтерелгән өчен генә сезнең белән туганлашудан баш тарта алмыйм. Сәринә, мин синең кулың булырмын. Мин улым барак кебек тәкәбер түгел. Чык миңа кияүгә. Яудан 3 дошман баш алып кайткан кыз буларак, мин үзем яраткан теләсә кемгә кияүгә чыга алам, Тасбей.
Бу безнең сарайгырларның борынгы йоласы. Кияүгә чыгарга дисең инде син, алайса Котасбый. Аласта, бөтен далада беренче бикә булырсың, Сарина. Сиңа кияүгә? Үзең бел, кызым. Без каршы түгел, кызым. Уйлашырга кирәк, балалар. Юк, Котасбый. Юк. Мин сине түгел. Улың баракны яраттым. Син бераз гына картырак, бераз гына ямсызрак, Котасбый. Юк, юк. Икеләнмә, Сарина. Кызым, Сарина! Миңа аткан угы чынлап та агулы булды ахыры. Барак угланны. Имши каршыга әйтте. 3 көнгә түссәң, исән калырсың диде. Түз атасы, түз. Минем урынга ару башы булып, син каласың. Кычкырып әйт, әтәй, кем кала? Сарина, син каласың. Әтәй, кабатла! Кит! Кит! Күчте. Сез ишеттегезме? Ул кем кала диде? Сарина. Карталдакчы. Тамок кисәве. Син үзең тамак кисәве. Нишләү бу? Кулың кырыр, балам. Тула буенча сарайгырда ага булып мин калырга тиешмен. Бай Сарбиның өлкән улы. Бердән бер улы мин, Тонай. Ямсызланма, Тонай улым. Бай Сарби үзі белән әйтте. Сарина кала диде. Шулай диде. Сарина диде. Сез барыгызда бер сүздә. Барыгызда дошман миңа. Шәнчелек итегез. Таный чыбыркысы белән кизәнеп, халыкны ике айрада тирмәдән чыгып китә. Mana nинди икән ул безнең Тонай улыбыз? Бар да язмыш кулында. Язмыш кулында гына түгел, әнием. Язмыштан узмыш юк, кызым. Язмышнаны сугышып җиңәргә кирәк. Байсарбиның үлеменнән соң 40 көн вакыт узган. Мотор җиһазланган тирмә эчендә Сарина уйга баткан. Әнисе бигәнәй бик килеп керә. Сарина? Сарина дим. Нәрсә? Тамактан калдың, инде кулактан да калдыңмы ни? Син мини, әни? Ярар. Үлгән артыннан үле булмый, кызым, бетеренә шул тиклем. Мин уйланам, әни. Менә бүген ил көн сине сарайгырның амагас итеп күтәрәчәк. Каршы килүчеләр булмасмы? Үзара тавыш, гауга чыкмасмы? Борчылма, әнием, бер ни булмас. Син үз-үзеңә артыграк ышанмыйсың микән, кызым? Үземнән бигрәк мин халкыма, руыма ышанам, әни. Менә җан сердәшең булса, үзеңә әйбәтрәк булыр иде, кызым. Иң ышанычлы сердәшем син, әнием, бигәнәй бикә. Ярар. Башыңны җүләргә салып утырган булма. Сиңа кияү турында уйларга кирәк. Кияү. Кияү алырга, кияүгә барырга. Соң шушындай яшьлегең белән, шушындай чибәрлең белән кайга сабышып утырганмында, Кемгә чыгарга соң инде, әни? Теләгәнеңне сайла. Сайлыйсам килми. Эх, кызым. Синең урынында булсаммы мин? Утыр минем урынга. Алай гына яшьлекне кайтарып булса иде, кызым. Минем яшьлек узды инде. Күренмичә, сизелмичә узды. Менә синең башлана гына сөйкле ирең булсын.
Итәгең тулы балаларың булсын, миннән теләк шул сиңа, кызым. Кайгым бар бит, әни. Ай Алла, нинди бетмәгән кайгы инде ул. Мин үземә ир дә табармын, бәхетле дә булырмын. Бирсен Ходай. Мин бәхетле булган белән генә Сарайгырның барлык кызлары да бәхетле булыр микән соң? Син кайсы кызлар турында әйтәсең, кызым? Кияүгә чыгарга хокукы булмаган кызларны. Бәрәш. Синең белән бергә аласларны җиңеп кайткан 29 кызның барысы да кияүгә чыгып бетте инде ламаса. Син генә утырып калдың. Мин булачак уру башлыгы. Үзем белән аласларны җиңеп кайткан кызлар турында гына түгел, барлык илкен турында кайгыртырга тиешмен. Анысы ярый инде, кызым. Әмма ләкин Сарайгырның барлык кызлары кияүгә чыкканны көтеп дувада каш шикелле утырырга җыенмысыңдыр ич? Җыенам, әнием. Андый сүзне кеше кара иштә күрмәсен. Гайбәтең бөтен далага таралыр. Йөзеңә карап көләрләр, кызым. Мин үз уемнан кире кайтмаячакмын. Йөземә карап көлсәләр дә яманатым бөтен далага таралса да. Менә нәрсә мин сиңа әйтмәкче булам, кызым. Атаң мәрхүмнең бер теләге бар иде. Менә бүген 40 тулган көнне мин аның теләген беләм, әнием. Белгәч бигрәк тәйбәт. Мәрхүм Байсарбинең теләген һәркем белә, үзе урынына ул мине. Белмисең, кызым. Сарайгыр таркалмасын өчен ул сине... Исәнме, саумы кем, кызым Сарина? Исәнме, килен? Илгә иминлек бирсен Хода. Амин, шулай булсын. Шулай булсын, әйдә. Түрдән үз юлдаш баба. Түрдән. Ярый әле барыгыз да бергә туры килдегез. Минем сиңа бек кирәкле бер сүзем бар иде, кем, кызым Сарина. Әйтеп кара сүзеңне, юлдаш баба. Үзең яшьсең, үзең шибарсың, батырлыгың да ярыйсы. Кызым, сиңа тормышың түгәрәкләнсен дисәң, кияүгә чыгарга кирәк. Мин дә шул турыда сөйләп тора идем әле, юлдаш баба. Киңәшең бик акыллы бит синең, юлдаш баба. Әллә синең димләр кешендә бар? Менә дигән бар, кызым. Кем соң ул, юлдаш баба? Азыр. Менә бу шибар угланны беләсеңдер? Танайны әйтәсеңме, юлдаш баба? Кыланып торган булма. Юлдаш бабаң алып башын кичитеп синең белән сөйләшеп тора икән, тыңлап кына тор, кызым. Шуны инде, шуны Танай абыйыңны әйтәм. Туктале. Юлдаш баба, син мине абыем Танайга димләргә җыенасың? Юкла. Абыйың булсын ул синең. Ана мәрхүм Байсарбий яудан, шүнәкләрдән алып кайтты. Мәрхүмәтәй, Сарайгырның элеккеге агасы Байсарбий. Яткан җире Мамак булсын. Моннан бик күп еллар элек шүнәкләргә каршы яу чапкан. Шунда ул мине янган өй янында табып алган. Миңа бары 2 яшь булган. Әнин бигәнәй бикән дә Байсарбий шуннан алып кайтты. Каян алып кайтты дисәң, юлдаш баба? Шуннан инде, шуннан шүнәктән. Кичә үлгән булсам, бүген ишетмәгән булыр идем. Дөньяда мин белмәгән серләр җитәрлек икән әле. Дөньяның әле син белмәгән серләре җитәрлек, кызым. Аны бары бер ничә кеше генә белә. Менә моннан соң син дә белә башларсың. Белмәгән булсам, нинди яхшы буласы икән. Амага кеше шынын да ялганын да белергә тиеш. Шүнәкләрне җиңеп кайткач, мәрхүм Байсарбий әйтте халыкка. Яшь баласы белән яшь хатын алып кайттым диде. Менә рудашын, Танай абыеңны әниең бигәнәй бикә үз баласы кебек карап үстерде. Нишләп мин берни дә сизмәдем икән соң? Танай улың үзенең ятимлеген сизмәсен, күңеле китек булмасын дип тырыштык инде, балам. Шуңа күрә дә сиңа да сиздермәдек. Ә ул үзе каян белгән? Былтыр монда шүнәктән бер теләнче килеп чыкты. Шул сөйләде. Менә хәзер генә дөньяның бер сыры шишелде. Бәхетле булыгыз, балалар. Бәхетле булсыннар, тигез гомер итсеннәр. Амин. Амин. Ләкин мин Танайга чыга алмыйм. Нишлә болай? Мин аны яратмыйм, юлдаш баба, әнием бигәнәй бикә. Мин яратам сине, Сәринә. Син мине яратасың? Моңашы бит бер дә сизелмәде. Син миңа карата һәр вакыт көнчел, үпкәчел һәм кансыз булдың сыман. Моннан соң алай булмас. Шулай бик тиз үзгәрәсең микән син, Танай? Үзгәрәм.
Утка кирергә кушсаң, утка кирәм. Суга кирергә кушсаң, суга кирәм. Син дә мине Борат кебек, Котасбий кебек яратасыңмыни? Мин дә. Әгәр мин сине белмәгән булсам, бәлки әле ышанганда булыр идем. Ләкин мин сине 5 бармагым кебек беләм. Син бер кайчанда мине яратмадың. Туганың сеңлең буларак та, хатын-кыз буларак та. Син бары үзеңне генә яратасың, Танай. Үзең әллә кем инде? Юк, яратмыйм, мин сине яратмыйм. Бара калдыга. Бисеңә төшәрдә, соң була. Кешенең йөзенә бәреп яратмый дип әйтергә кем булдың әле син? Син дә күктән төшмәгән кызым. Хәзер инде мине тыңлап кара, Сәринә кызым. Ярату ул кемгә дә кирәк. Яратудан бигрәк сиңа ир кирәк. Ирең, терәгең булмаса, сарайгырда сине беркем санамаячак. Үләр алдыннан Байсар бисене ырубаш итеп калдырырга теләгән икән. Димәк, ул барысы турында да ныклап уйлаган. Бик ныклап уйлады Юлдаш баба, бик ныклап. Сен, кызым, алай-булай читыруга кияүгә чыксаң, сарайгыр бик кыен хәлдә калыр иде. Сарайгыр синең бирнәң булып читыруга кушылыр иде. Сен читыру кешесенә чыкмасын өчен мәрхүм Байсар бисене Танайга бирергә исәпләгән. Исәпләде Юлдаш баба, исәпләде, икәү бергә исәпләдек. Шулай булгач, сарайгырның бәйсезлеген саклап калым дисәң, сиңа бары Танайга чыгарга туры килә, Сәринә кызым. Нинди авыр икән амага булу. Сиңа тагын шуны да әйтеп куйым. Безнең сүзгә колак салмыйча киреләнә башласаң, без сине амага әйтеп күтәрмәячәкбез. Куркытма, Юлдаш баба. Мәрхүм Байсарбиның ырубашы булырлык баласы бер генә, ул да булса мин, Сәринә. Әле син бер ни белмисең икән, Сәринә кызым. Мәрхүм Байсарбиның ырубашы булырдай баласы бер генә, ул да булса Танай. Син, Юлдаш баба, ни сөйләгәнеңне белеп сөйлисеңме? Бек белеп сөйлим, кызым. Мәрхүм Байсарбиның варисы Танай. Бар. Шығып кит моннан, ялганчы карт. Хәзер тукта кызым. Әллә син дә аның яклымы, Бигәнәй, Бикә? Үлсәм дә калсам да бергә. Илкин белән, халкым белән. Ашыкма, кызым, куарга. Минем сиңа соңгы сүзем шул. Халык алдында мин Танайны яклаячакмын. Әле син шулаймыни? Шулай, кем, кызым, Сәринә? Мин дә шулай. Мәрхүм Байсарбиның буйрыгын үтәп, сарайгырның бәйсезлеген саклап калу өчен мин риза Танайга кияүгә чыгарга. Менә монысы акыллы сүз, кызым. Авызыңнан тартып алгандай алдык бу акыллы сүзне, кызым. Кабатлыйм. Мин Танайга кияүгә чыгарга риза, Бигәнәй, Бикә, Юлдаш баба. Ә хәзер мине тыңлагыз. Тыңлыйбыз, кызым. Әйтә, сүзләреңне әйтеп бетер. Тыңлыйбыз. Мин Танайга кияүгә чыксам, мине амага әйтеп күтәрәчәксез булды бер. Күтәрәчәкбез. Күтәрербез, кызым, күтәрербез. Мин амага булгач, мине илкин алдында якларсыз булды 2. Якларбыз, кызым. Якларбыз, кызым, якларбыз. Үз кызым да якламагач, кемне яклыйм ди. Халык җыелды. Илкингә күренергә вакыт. Мин әзер. Кирсеннәр. Җалика, Малиха. Әйтегез, кирсеннәр. Ярый, Бикә. Мәрхүм Байсарбиның яраткан хатыны, сөекле әнием Бигәнәй Бикә мондамы? Монда. Сарайгырның акыл иясе, атаклы аксакал Юлдаш баба мондамы? Монда. Минем батыр ир туганнарым мондамы? Монда. Минем кыю кыз туганнарым мондамы? Монда. Сөекле әнием Бигәнәй Бикә, атаклы аксакал Юлдаш баба. Сарайгырлар. Моннан 40 көн элек сарайгы ыруының курку белмәс улук агасы
Әнием Бигәнәй бикәнең яраткан ире, минем сөекле әтием кара җир астына керде. Курку белмәс олуг Байсар бине дошман угы үтермәде. Үзара дошманлык, явызлык, кыргыйлык үтерде. Моны бер кайчан да онытмыйк сарайгырлар. Үләр алдыннан мәрхүм әтием үзенең теләген әйтеп калдырды. Ул миңа сарайгырның амагасы булырга буйырды. Син, әнием Бигәнәй бикә, син, атаклы аксакал Юлдаш баба, мәрхүм Байсар бинең буйрыгын яклыйсызмы? Яклыйбыз, кызым. Яклыйбыз, кызым, яклыйбыз. Сез минем батыр ир туганнарым, сез минем кыю кыз туганнарым. Мәрхүм Байсар бинең буйрыгын яклыйсызмы? Бүгеннән алып сарайгырның амагасы Сәринә. Сәринә амага. Сәринәнең башына кабилә башлыгы билгесе итеп таҗ бурып килерәләр. Ак киез келәмгә бастырып югары күтәрәләр. Сез Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлар башкаруында Нурихан Фәттахның Сармат кызы Сәринә трагедиясе буенча куелган спектакльнең беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше тиздән 16 сәгать 10 минутта яңгыраячак. Казан сөйли. Әдәби драматик тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезгә Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлар башкаруында Нурихан Фәттахның Сармат кызы Сәринә трагедиясе буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңларга тәкъдим итәбез. Спектакльне сәхнәгә куючы режиссер Рөстәм Абдуллаев, музыкаль бизәлешен композитор Ренат Иникеев эшләгән. Спектакльне радио өчен тавыш операторы Сәкинә Хәкимова, режиссер Гысман Әхмәтҗан һәм мөхәррир Рөстәм Акъегет әзерләгән. Спектакль магнитофон тасмасына 1986 елны язып алынган. Рольләрне башкаралар: Сәринә, Раушания Закирова, Байсар бей, Идрис Максудов, Бигәнәй бикә, Лютия Абдуллаева, Кытас бей, Фарис Шагалиев, Юлдаш бабай, Зәкәрия Гыйлемов, Танай, Илһам Мөхәммәтов, Филипп, Камил Вәлиев, Мәликә, Роза Салихова, Мәмиха, Фәһимә Павлова, Кытас бей хатыны, Вәзилә Исламова, Малай, Асия Әгълтинова, Карт, Гыйлемхан Камалов, Карчык, Мөнәвәрә Нигъмәтҗанова. Күмәк күренешләрдә театр артистлары. Спектакльне Данил Ибраһимов алып бара. Сәринәнең башына кабилә башлыгы билгесе итеп таҗ бурып килерәләр. Ак киез келәмгә бастырып югары күтәрәләр. Рәхмәт сиңа, әнием Бигәнәй бикә. Рәхмәт сиңа, Юлдаш баба. Рәхмәт сезгә, туганнарым, ырудашлар. Сарматларның сарайгы ыру башы амага Сәринә сөйли. Мине тыңлагыз. Сезнең күбегезнең аталары, уллары, кызлары ел сайын, көн сайын диярлек булып торган төрле яуларда башларын салдылар. Мин белгәндә генә дә Сармат даласында күпме сугыш булды. Күпме хатыннар тол калдылар, күпме балалар ятим калды. Безнең туган җиребез батыр ирләрнең, гүзәл кызларның кайнар каны белән сугарылган. Далада гомергә килә торган дошманлык, явызлык, кыргыйлык
Сезнең ирләрегез, сезнең туганнарыгыз белән бергә, мәрхүмәтием Байсарби белән бергә минем сөйгәнем Барак угланны да гүргә салды. Дөрес, Барак угланның үлеменә мин үзем сәбәпче булдым. Безне туктаусыз үзара сугыштыра торган әшәке йола минем акылымны томалаган. Мин моны бик соңлап аңладым, сарайгырлар. Тагын мин шуны аңладым, сарайгырлар. Җирдә бер кайчанда толлар, ятимнәр, гарипләр булмасын дисәк, иң элек безгә үзара дошманлыкны бетерергә кирәк. Ә дошманлыкны бетерү өчен яман йоланы юкка чыгарырга кирәк. Кем Казан амага йола безгә ата-бабалардан калган. Йола ул безнең какшамас терәгебез. Йоланың яманы да бар, сарайгырлар. Яшь кызларны корал тотып яу чабарга мәҗбүр итә торган йола яман йола. Хатын кызны бит Тәңре җирдә нәсел калдыру өчен яраткан. Сарайгырның бик күп яшь кызлары яуда катнаша алмыйлар. Шунлыктан бит аларның иргә чыгарга хаклары юк. Бу кансыз йола. Бу йола күршеләр белән туктаусыз сугышып торуны таләп итә. Сугыш берәүләргә байлык китерсә, икенче берәүләргә үлем, хурлык китерә. Бүген без җиңсәк, иртәгә күршеләр җиңәчәк. Юк, дөрес түгел амага. Ник дөрес түгел, Юлдаш баба? Күршеләр белән чагыштырганда сарайгырның халкы азрак, шулай да бик күпләр бездән шүрләп тора. Ник? Чөнки сарайгырның ирләре генә түгел, кызлары да яу чаба. Шуңа да сарайгыр беркемгә буйсынмыйча үз төрен үзе күрә. Инде килеп син кем амага әлеге йоланы юкка чыгарасың икән? Ул чагында сарайгыр көчсезләнәчәк, усал күршеләребезне таптап китәчәкләр. Сарайгыр юкка чыгачак. Сарайгыр юкка чыкмаячак. Амин, шулай булсын. Шулай да син аңлатып бир. Кызларыбыз корал ташласалар, сарайгыр гаскәре бермә-бер кимәчәк. Ничек итеп каршы торабыз без дошман яу килсә? Моннан соң бер кем сарайгырга каршы корал күтәрмәячәк, Юлдаш баба. Син аны каян беләсең? Мин үзем башлап күршеләргә каршы корал күтәрмәячәкмен. Хуш, шулай да булсын. Ниятең изге, кызым. Мин беренче булып корал күтәрмәгәч, башкалар да безгә каршы яу чапмаячаклар. Шулай да шабарга теләсәң. Мин ничек тә эшне зурга җибәрмәскә тырышачакмын. Мин дошманлыкны дуслыкка әйләндергә тырышачакмын. Мин далада мәңге иминлек урнаштырачакмын. Көнеңне хатын кызга калдырмасын икән Хода. Хатын кызга тел тидермә, Юлдаш баба. Ни күрсәк тә бергә күрбез. Илкин белән, халкым белән. Мин кызым яклы. Шулай итеп, сарайгырның яшь кызларны корал тотып яу чабарга мәҗбүр итә торган яман йоланы юкка чыкты дип исәплибез. Без синең теләкне үтәдек, кызым. Инде син дә безнең теләкне үтә. Ай, барысы да белсен, ишетсен. Әйт кычкырып безнең теләкне. Сөекле әнием Бигәнәй бикә. Атаклы аксакал Юлдаш баба. Сарайгырлар. Мин сарайгырның амагасы Сәринә. Мәрхүмәтием моннан 18 ел элек шүнәкләрдән яулап алып кайткан, үз баласы кебек итеп тәрбияләп үстергән Танай угыланга кияүгә чыгарга риза. Атаңдар күңел искә алган бу изге көндә исән булса ул да сөенер иде, балам. Рахмәт кем кызым амага. Инде күңелем тыныч. Сарайгыр исән калыр. Ата баба рухы онытылмас. Изге эш яклыйбыз. Танай, син мондамы? Танай? Җалика, Мамиха, әйе бикә? Барыгыз, хәзер үк Танайны эзләп табыгыз. Әйтегез, хәзер үк монда килсен. Ярый бикә.
Сарайгыр кабиләсендә бәйрәм. Исәнме, килен? Кемнәр килеп, кемнәр китми бу дөньядан. Кичә бар, ә бүген юк. Моңаясыңмы, килен? Моңаям. Менә шушы вакытта, кояш кичкә авышканда моңаям. Никтер мәрхүм Байсар бинең миңа үпкәсе бардыр кебек. Сезгә исәннәргә рәхәт. Безгә үлеләргә кыен дип әйтәдер кебек. Исәннәргә дә бик үк җиңел түгел, килен. Түгел, Юлдаш баба, түгел. Кайда рәхәттер инде, белгән юк. Үземнең дә менә тынычлыгым качты. Сарайгырда хәзер көн дә бәйрәм, көн дә туй. Әйе, туйлар күбәеп китте шул. Яшьләрнең күңел ачуларын күрдемме, эшем пыша башлый. Картаябыз. Яшьләрне яратмыйбыз, Юлдаш баба. Юк, картлыктан гына түгел. Яшьләрнең гамсезлегенә, аңсызлыгына эшем пыша. Бүген күңелле булса аларга шул җиткән. Гел менә ниндидер бәла каза булыр кебек. Бәла каза аяк астында, Юлдаш баба. Нимә соң, андый-мондый хәбәр юкмы? Танайны әйтәсеңме? Шуны инде, шуны танайны әйтәм. Юкка чыкты безнең танайыбыз. Нәрсә уйларга да белгән юк. Эзләргә җибәргән кешеләребез дә кайтып җитмәде. Сәхнәгә халык төркеме керә. Сугыш егетләре бию башлады. Вакытта кем менә булыр икән ул? Бер ни ишетми. Әнә тыңлагыз әле. Әле юалган танай улым кайтамысың, Юлдаш баба? Юлдаш баба, илчеләр килә. Кемнәр килә диде? Илчеләр килә амага. Белмәдеңме, каян кемнәр икән? Амага, Сәринә, Боспурдан илчеләр килгән. Сатир патшаданмы ни? Боспурлардан безгә илчеләр килгәне юк иде. Хәерлегә булсын, балалар. Барыгыз, каршылыгыз. Яхшы бигә. Боспор сугышчылары киеменнән ике сакчы белән Филипп килеп керә. Боспор патшасы Сатирның өлкән улы Филипп синең алда баш ия бик амага. Исән имин, минем урдама җиремә килеп җитүең белән котлыйм сине Сатир патшасының өлкән улы Филипп. Илең имин булсын, тирлек туарың кер, халкың бай булсын бик амага. Амин, шулай булсын. Теләгән теләкләрең үзеңә изгелек булып кайтсын. Бик ерактан килгәнсең, Сатир патша улы. Нинди җилләр ташлады сине безнең будал аякларына? Сармат сарайгырларының бик агасы Байсар бинең үлеме турындагы күңелсез хәбәр безнең Боспур җирләренә дә барып җитте. Байсар бинең үлеме әтием Сатир патшаның күңеленә кара кайгы булып ятты. Әтием Сатир патша үзенең кайгысын белдерү өчен мине сиңа илче итеп җибәрде бик амага. Әтиебез Олуг Байсар бинең үлеме безнең үзебезгә дә аяз көнне яшен суккан кебек булды. Сарайгырларның кайгысын уртаклашкан өчен Сатир патшага миннән рәхмәтләр әйтерсең илче. Тагын шул бик амага. Әтием Сатир патша сине сарайгыр тәхтенә утыруың белән котларга кушты. Синең үзеңә озын гомер, байлык, көч-куәт теләде. Сатир патшаның изге теләкләре өчен миннән аңа шулай ук рәхмәтләр әйтерсең илче. Рәхмәт инде Сатир патшага. Бигрәкләр безне олылаган. Бай булсын, Сатир патша. Мәрхүм Байсар би исән чакта без Боспурлар, сарайгырлар үзара дус тату яшәдек. Әтием Сатир патша киләчәктә дә сарайгырлар белән туганнарча дус яшәргә дигән теләк белдерде.
Сарайгырларда Боспурлар белән элеккечә үк дус тату яшәргә телиләр. Боспурлар белән барышып, килешеп яшәргә язсын Тәңрем. Сатир патшаның да күңеле изгелектә икән алайса. Боспурда чакта мәрхүм Байсарби миңа таза сау-сәламәт күренгән иде. Аның үлеменә без бик нык аптыраштык. Боспурдан кайтканда аларга юлбасарлар чыккан. Менә шунда әтиемә агулы ук дигән. Нинди зур кайгы. Шулай. Юлбасарлардан бер каяда качып кутылып булмый бу заманда. Сүзең дөресенчә. Тик син үзең миңа бер бик таныш юлбасарны хәтерләттең. Азепс. Мин юлбасарга охшаганмынмыни? Нәг үзе суйган да каплаган. Кызым, олы кунакның йөзен йөртү алай килешмәс. Ләкин ул чыннан да мәрхүм Баракка охшаган әнием. Кунакларның авыр юлдан соң шәселәре, ашысылары, ял итәсләре киләдер, кызым. Шулай шу. Син анда зурлап аш-су әзерләргә куш әле. Ярар, кушармын. Ярый, мин дә китим әле. Мин синең хәтереңне калдырдым ахрысы, Илче Филипп. Сиңа хәтер калырга мөмкинме соң, бик амага? Ялгыш әйтелгән сүздән генә түгел, кырын күз карашыннан да хәтер кала кайчагында. Юк, бик амага, минем сиңа хәтерем калмады. Минем күзем томаланды. Мин сине булай юктыр дип уйламаган идем. Нишләп әле син минем хакта уйладың, Илче Филипп? Шулай, бик амага. Синең турда ишеткәннән бирле мин бары тик сине уйладым. Боспурда бит мине күргән, белгән кеше юк. Кем әйтте сиңа минем хакта? Син ул кешене беләсең. Ул миңа үзенең уңышсыз мәхәббәте турында сөйләде. Танаймыни? Танай. Без аның белән дуслашып киттек. Мәрхүм Байсарбинең үлеме турында да ул хәбәр итте. Менә шуннан соң җиналдым да, илче булып синең катыңа килдем, бик амага. Сине монда Сатир патша җибәрмәдеме алайса? Мин теләдем, ул җибәрде. Синең батырлыгың, матурлыгың турында күбрәк ишеткән сайын, миндә синең үзеңне күрәсе килү теләге ныграк туа барды, бик амага. Шулай да син кем? Илчеме? Сатир патшалыгынамы? Илче дә, гашыйк та. Син бик кыю күренәсең, Сатир патша улы. Безнең нәселдә кыюсызлар юк, бик амага. Менә әле генә син мине үзең белгән ниндидер бер юлбасарга охшаттың. Син хаклы ахрысы. Минем ерак бабаларым диңгез юлбасарлары булган. Син бераз гына мактанчыкта булгай, диңгез юлбасары. Бераз гына түгел, бик зур мактанчык мин, бик амага. Ләкин минем башка мактанчыкларга ошамаган бер ягым бар. Башка мактанчыклар бары тик үзләрен генә мактасалар, мин я ата-бабамны, я хатын-кызны мактыйм. Һөнәрләрең дә күп икән бит синең, мактанчык Филипп. Ата-бабаңны мактап син бер һөнәреңне күрсәттең. Әлегә бит башка һөнәреңне күрмәдек. Тудыручы, бөек ана, сиңа Афродита гүзәллеген, Афинаның батырлыгын биргән. Искитмәле күркәмлегең белән безнең кебек ир кешенең зиһенен буташтыру өчен изге Зевс сине алтын түргә утыртып куйган. Синең чыннан да зиһенең буталган ахрысы, Илче Филипп. Түргә бит мине Боспурлар алласы Зевс утыртмады. Тәңренең буйрыгын, мәрхүм әтием теләген үтәп мине монда илкен утыртты. Сарайгырларның сылу амагасы. Беләм, синең урының дәрәҗәле. Ләкин белүемчә, син әле дә ялгыз. Минеке кебек дәрәҗәле урында ялгыз утыру хәерлерәк ул. Бик амага. Мин сиңа моннан да дәрәҗәлерәк урын тәкъдим итмәкче булам. Минем өчен сарайгыр тәхтеннән дә дәрәҗәлерәк урынның булуы мөмкин түгел. Сарайларымны, бүлмә тулы алтын көмешләремне, барлык байлыгымны тауда итеп синең аяк астыңа йып куярга әзермен, Сәринә. Мин дала кызы, аяк астының тигез булуын яратам. Закламай, көннәрдән бер көнне Боспур тәхтенә Филипп патша утырачак. Филипп патша Боспур җирләрен сарайгыр җирләренә кушса, Сәринәнең батырлыгына, байлыгына, дәрәҗәсенә кызыкмаган кеше калмаячак. Ал мине үзеңә кияү итеп, Сәринә. Синең кебек сораучылар, тезләнүчеләр булмады түгел. Булды. Синең кебек тау-тау алтыннар, көтү-көтү маллар вәгъдә иттеләр. Ә берсе ялынмады да, янамады да. Байлык та вәгъдә итмәде. Мин аны үзем яраттым.
Ләкин ул мине алдамакчы булды, менә шуның өчен мин аның башын чаптым. Юк, Филипп патша. Син миңа кияү була алмыйсың. Ник? Сәрина. Син яшь, шибәр. Ләкин син бит чит халыктан. Син Боспор, мин Сармат, син Су, минут. Минем кендегем сарайгырга береккән халкыма, руыма. Мине моннан, бу биек урыннан беркем берни кузгата алмый. Бик кызганыч, биек амага. Кызым Сәринә, олы кунакны алай ялыктырма. Аш-су әзер. Әни, күңелле хәбәр ишетәсең киләме? Безгә күңелле хәбәрләр ишетергә бик сирәк туры килә, кызым. Танай исән икән бит, әни. Танай? Кайда ул минем улым Танай? Илче Филипп. Әйе. Син Танайны кайда һәм ничек күрдең? Мин аны беренче мәртәбә Байсар бей Боспорга тирлек булып килгәч күрдем, биек амага. Икенче мәртәбә кайда күрдең? Икенче мәртәбә ул Боспорга качып килгәч күрдем. Шунда әйтте: "Мин сарайгырда кала алмыйм, анда мине яратмыйлар", диде. Эх, бала. Ул тагын шуны әйтте: "Байсар бей исән вакытта мине үзенең варисы итеп исәпләде. Үләр алдыннан баш тартты", диде. Монысы дөрес түгел. Бигрәкләр хурланган икән, балам. Мин аны кызгандым. Үз яныма сарайга кораллы сакчы итеп алдым. Ул хәзер кайда? Ул минем белән килде, биек амага. Бу синешле хәбәрне Юлдаш бабаңа да әйтергә кирәк. Кайда соң ул Юлдаш бабаң? Кызым, Сәрина. Туктале, Килен бигәнәй бикә. Туктале. Без сиңа монда синешле хәбәр әйтмәкче булып торабыз. Синең йөзең кашкан. Нәрсә булды, Юлдаш баба? Нәрсә? Кая безнең ирләр? Кая безнең суышчан кызлар амага? Туктале, Юлдаш баба. Сорау алмалы син миннән. Синнән сорау алыр вакыт җитте амага. Котос бик көчле. Котос мине син мыскыл иттең. Котосбига нәрсә булган? Котосбига берни булмаган. Менә безгә булыр ансы көн күбек ашык. Беттек балалар. Бетте сарайлар. Туктале, Юлдаш баба. Кода булып безгә тагын Котосбик киләмени? Кода булып түгел, яу булып килә. Яу булып? Безгә икенең берсен сөйләргә. Баш аяк астына гына килгере Котосбинең. Бетмәс сарайгыр, Юлдаш баба. Яуга каршы яу. Кызларымны коралландырып, барлык ирләремне алып, мин Котосбигә каршы яуга чыгам. Күпме генә ирләреңне, күпме генә кызларыңны җыялырсың икән амага. Анда кызым яу кайгысы юк, алар күңел аша. Безгә хәзер икенең берсен сөйләргә. Котосби Сәринә өчен килә. Кызым Сәринә, син яхшылык белән Котосбигә кияүгә чыгарга ризалык бирәсең, яисә сугышып аны җиңәсең. Ише Филипп. Әйе. Синең үзең белән күпме гаскәрең бар? Барлыгы 1000. Сарайгырга каршы Котосбик килә. Син кем яклы, Боспор патшасының улы Филипп? Син беләсең, биек амага. Мин монда сугышыр өчен килмәдем. Ләкин мин сине дә кыен хәлдә калдыра алмыйм. Мин сарайгыр яклы. Я Аллах. Җыясы ризыкларыбыз, эчәсе суларыбыз бетмәгән икән әле. Ләкин минем сезгә бер шартым бар. Нинди? Әгәр дә мин Котосбигә каршы сугышсам, әгәр дә без Аласларны җиңсәк, син миңа кияүгә чыгарсың, биек амага. Боспорга? Чит халыкка? Мин риза. Авызыңнан җил алгыры, кызым. Син Танайга ярышылган. Танайдан башка чыксаң сине җир йотачак. Җир йота. Талак әйтеп, Танай миннән баш тартса, мине җир йотмаячак, Юлдаш баба. Каясың ул талак әйтерлек, Танай? Танай монда. Керсенме? Керсен. Шакыр. Исәнмесез? Әнием бигәнәй бикә. Юлдаш баба. Исәнме Сәринә? Хода, өнемме бу төшемме? Танай улым түгелмесең чынлап та? Танай улым үзе, Юлдаш баба. Танай. Илгә яу килә. Котосбик килә. Ул үзенең үтерелгән барагы өчен миннән канлы үч алмакчы була.
Сарайғырның киләчәге синең қолда. Талақ бир миңа, Танай. Талақ бир, улым, бир талақ. Бар сарайғырны. Сіз мені бик нык рәнҗеттегез. Сіз мені шиткә тибәрдегез. Инде хәзер үзегезгә кыенлык килгәч, миннән талак сорыйсызмы? Элеккеләрне онып, Танай улым. Илеңне, халкыңны да. Башпурлар белән бергәләп Кутас бине җиңсәк, без сине сарайгырның агасы итеп күтәрербез. Улым, ага булыр. Кутас бине җиңгәнне көтәсе юк. Ул үзеннән мине азат итсә, без аны хәзер үк ага итеп күтәрәчәкбез. Башпурлар белән Кутас бигә каршы яуга чыгабыз. Ише Филипп, син кире уйламадыңмы? Мин әйткән сүземнән кире кайтмадым, сөекле Сәринә. Булай булгач, мин каршы түгел сарайгырның агасы булырга. Тыңлагыз. Сәринәгә миннән талак, талак, талак. Бигәнәй бикә таш өстендә уйланып утыра. Юлдаш бабай килеп керә. Исәнме, кем килен? Исән әлегә Юлдаш баба. Моңаясыңмы, килен? Моңаям да, уйланам да, Юлдаш баба. Менә шушы вакытта. Кояш кичкә ушканда моңаям. Шуны әйтәм әле. Никтер мәрхүм Байсар бинең күңеле гел шул якта булды. Башпурлар ягында. Шулар белән аралашып йөргән булды. Һәм менә хәзер сарайгырны башпурлар каплап та алды. Каплап алды, килен. Булай булыр дип күз алдына да китермәгәндер мәрхүм. Кая ул китерү, китермәгәндер, килен. Үзе менә кара җир астында ята. Барыбызның да төп йорты кара җир астында, килен. Сәринәм дә киткәч, дала бөтенләй кытсызланып калды. Бар терәгем Сәринә булган икән. Синең генә түгел, безнең барыбызның да терәге Сәринә булган. Соңлап булса да менә шуны аңладым мин, килен. Аңлавын аңладык та, аңлаудан ни файда, Юлдаш баба? Аптыраганнан әйтәм, кем килен, ачуланма. Башта ук безгә барлык башпурларны үз илләренә кайтарып җибәрәсе калган. Танай каршы килде. Калдырабыз диде. Алай-булай Кутас би яу белән килән итә калса кирәк булыр диде. Шулай диде шул. Без Танайга шандык, каршы килмәдек. Ярар, тыңлар син мине, килен. Мин булайрак уйлыйм. Көч сорап шунакларга, Кутас бигә кешеләр җибәрергә кирәк безгә. Күршеләр ярдәменнән башка без бу хурлыктан котыла алмабыз кебек. Шунаклар да, аласлар да башпурларны җиңсәләр дә, иң ахырда сарайгырны үзләренә буйсындырырга тырышачаклар. Юк. Сәринәмнән башка сарайгырны беркем дә килеп коткармаячак, Юлдаш баба. Сүзең хак, кем килен. Болай булгач, иң элек безгә Сәринәне эзләп табарга кирәк. Кайтсын сарайгырга, алсын дилбегәне яңадан үз кулына. Ул кайтканчы без дә йоклап ятмабыз буйырса. Ниткән йоклап ятый ди ул? Халык ачулы. Халыкны кузгату өчен бер сүз җитә хәзер. Менә безгә дә хәзер килмәшәккә карган шикелле карый башладылар. Карамыйча, авыз йомып Танайны, башпурларны яклап торгач карарлар да шул. Моннан соң авыз йомып тораммысың? Сәринәм генә кайтсын. Без әле аларны утлы табага бастырачакбыз. Исәнмесез? Әнием дигән әйбикә, Юлдаш баба. Исәнлеккә ис киткән, пешәнлеккә ут киткән улым. Исәнен исәндә, Танай улым. Мин ага булгач, таралышып беттегез дип әйтимме? Качып ятасыз дип әйтимме? Кирәк чакта берегезне бер табып булмый. Нишлә без синнән качып ятабыз микән, балам? Әйтсәм әйтим, кем, Танай улым. Ага булып алгач та син безне үзең читләштердең. Хәзер сиңа башпурлар якынрак, улым. Башпур патшасы Сатир сиңа куда туры килә бит, инәй. Соң кыдасын кыда инде ул. Сатир патша кыда дип монда башпурларны түргә утыртырга сиңа беркем ирек бирмәгән? Мин ага, кемне түргә, кемне ишек төбенә утыртырга, үзем беләм. Белүен беләсеңдер дә,
Сарайгырлар синнән 100 чира шуңа күрә. Үйләрен, мал-туарларын алып, төркем булып күршеләргә кошалар. Сарайгырлар хәзер сине түгел, Кытазбине якынрак күрә башладылар, балам. Бәлки сез үзегез кытыртасыздыр аларны күршеләргә качарга. Әлегә минем башыма тай типмәгән. Сарайгырның таркала баруын нишләп син бездән күрәсең әле, Танай улым? Сораусыз нисез ярларын, мал-туарларын кем тартып ала? Син кызларга, яшь хатыннарга кем кол суза? Син? Мин түгел, Юлдаш баба. Баспурлар. Алай булгач кайтарып җибәр баспурларны берсен калдырмыйча үз илләренә. Сарина Филиппны безгә ярдәмгә җибәргәч, баспурларны кулаш җәеп, сез каш алдыгыз бит. Ялгыштык, балам, ялгыштык. Юк, ялгышмадык инәй. Филипп безнең куткаручы. Баспурлар минем таянышым. Алайса без кем соң сиңа? Сарайгырлар кем? Бер таянышым баспурлар, икенче таянышым сез, инәй, Юлдаш баба. Бөрдә безгә таянганың сизелмәй, кем, Танай улым? Бездә кирәкме сиңа, улым? Кирәк. Күршедә генә Кытазби булганда, миңа баспурлар да, сарайгырлар да кирәк. Сарайгырның безнең иминлекне кайгыртуын яхшанысы кем, Танай улым? Шулай да тыңлары син мине. Олы яу узды, Кытазби җиңелеп кайтып китте. Кытазби безнең баспурлар белән туганлашканны белеп тора. Безгә каршы корал күтәрүдән хәзер тыелып торачак. Рәхмәт әйтеп, яхшылап, узатып җибәрергә кирәк шул баспурларны. Әллә ничәрәк булды. Үз кияүне рәтләп, кунак та ит алмадым. Бер атна кунак итик тә, узатып куйык үз якларына. Алар киткәч, сиңа да тынычрак булыр, балам. Менә мин үзем дә инәй. Шуның турында киңәшергә дип килгән идем. Киңәшик, балам, киңәшик. Киңәшле ил таркалмас. Башта ук шуны әйтим. Минем сезгә бик зур үпкәм бар. Әле дә булса безгә булган үпкәңне бетермәдеңме ни, балам? Ага булам дидең булдың. Тагын нинди үпкәң калды икән безгә? Баспурлар бит, мине генә түгел, сезне дә Кытазби куллыгыннан коткардылар. Шулай да сез миңа да, баспурларга да сыртыгыз белән торасыз. Мин инде аларны бер айдан артык үз исәбемә ашатам, эчертәм, кунак итәм. Ә сез ничектә, читтә калырга тырышасыз. Без әлегә, балам, бер кайда китмәдек. Үз урыныбызда, үз җиребездә яшәп ятабыз. Ләкин Сарайгыр агасы Танай бей урдасына килеп тә әйләнмисез. Яхшылап чакырсаң барырбыз, кем, Танай улым? Инәй, син әле генә Филипп кияүемне берәр атна кунак итәр идем дидең. Дигән идем. Үз кияүемне бер атна кунак иткәннән генә ярланмам әле буйырса. 500 кешелек кунакны гына сыйларлык шамаң бар инде синең, инәй. Менә Юлдаш баба да читтә калмас. 500 кешелек кунак? Бөтен бер ширу. Булса була иде, Юлдаш баба. Әйбәт әпсиларга да озатып куярга кирәк үзләрен. Әнә бара юллары. Баспурлар киткәч, элеккечә яшәрбез. Үзебезчә. Шулай шул. Алар киткәч, күршеләре кашкан кешеләр бездә кире кайтыр буйырса, улым Танай шулай дип торганда, бер атна гына түзәрбез инде, Юлдаш баба. Итем, сөтем җитәрлек, үзем сыйлармын. Чакыр, балам, кунакларыңны. Кунак сыйлауга мин дә каршы түгел ансы. Ярыйла кунак булгач та үз илләренә кайтып китсәләр. Китәрләр, Юлдаш баба. Китәрләр. Аннары бит Филипп алдында йөзгә кызыллыкта китерәсе килми. Баспур булса да, кияү бит ул безнең. Шул кадәр ерак җирдән килсеннәр дә, безнең өчен кан куйсыннар да. Ничек инде аларга? Кинәт кенә бар кайтып китегез дип әйтәсең. Ахыры хәерле булсын. Чакыр кунакларыңны. Чакыр, балам. Миңа сезне шул сүзегез генә кирәк. Бигәнәй бикә урдасы. Узган вакыйгадан соң берничә көн вакыт үткән. Кирмә янына исерек Боспор сугышчысыннан качып баручы кыз атылып керә. Боспорлы кирип аңа ташлана. Кызны араларга килгәндә, Боспорлы аңа кылыч күтәрә. Ләкин бикә аны хәнҗәр белән кадап өлгерә.
Өйдә, минем кунагым булып, минем ашымны ашап. Бикә! Бикә! Нәрсә булды? Анда паспортлар, кияү, безнең ирләрне, безнең кызлар. Аллаһым сиңа нәрсә булды? Кияү, паспортлар, безнең ирләрне, безнең кызлар. Җибегән! Бикә! Анда исерек паспортлар тиктамалга безнекеләргә бәйләнә башладылар. Анда ызгыш, сугыш, Бикә. Син нәрсә сөйлисең? Акылдан яздыңызмы әллә? Юлдашы баба арага кирмәкче булган иде. Талаяны үз кулы белән чәкче бетерде. Аллаһ! Бикә! Аналар монда да мәкинәләр, Бикә! Котлыйм сине, Танаиш. Синең батырлыгың, сталыгың аркасында Сарматларның сарайгыр ырыуы тулысынча азат ителде. Синең батырлыкны мин Сатир патшага әйтермен. Рәхмәт сиңа, олы Филипп. Сатир патшаның яхшылыгын мәңге онытмам. Азәрс. Сөеклем Сәринәнең әнисе. Бигәнәй биккә түгелмисең бу? Ашаган ашым тамагыңа таш булып утырсын. Үлгән чагында кул аяғын тартышып, жан бирам язаплан. Ту! Бигәнәй бикәнең кулын кайрып тоталар. Тотканны нишләтергә буйрасыз? Баспурга кызы Сәринә янына азатсыннар. Инәвут тирдегез. Филипп белән Танай китәләр. Көтмәгәндә коралланган кызлар кереп, Босфорлы сугышларның берсен кадыйлар, икенчесе кача. Бигәнәй белән кызлар далага китеп югалалар. Берничә ай вакыт узган. Котасби тирмәсе. Тирмә түрендә Котасби белән бикә кичкә аш ашыйлар. Ишек катында карт белән карчык җылынып утыралар. Әллә тышта кеше бар инде. Җилдер ул. Күптән тында. Җил булмаса, псидер. Кеше кебек аңлашам бик кат дивана. Пси булмаса, албастыдыр. Албасты бу караңгы төндә кеше ишек төбендә нишләп йөрсен? Карт дивана. Шанмасаң, бар, чыгып кара. Карармын да шул. Син чыкканны көтеп утырмам. Бикә, анда кемдер бар. Хатым алынды. Йөрәгем ярыла дип торам. Ярылса, яхшы буласы икән. Кем дисең? Теләнчем икән. Ишек төбендә ята. Бетмәс монда теләнчеләр, сарайгырлар, куалап җибәр. Куаладым. Китми. Хәле юк. Әйтегез берәрсенә, өстерәп китсеннәр арырак. Ай, алай үләр ул. Үлмәгәе. Башта карагыз, кем? Коралы юкмы? Ирме, хатынмы, яшьме, картмы? Ярар. Карадым бит. Үзе яшь, үзе хатын кыз. Аягымда көчкә басып тора. Шулай да йөрәге еш дибә. Бу карт дивананың да теле ачылды. Үзе яшь, үзе чибәр күренә бит. Камаз бирегез. Әллә күземә күренә инде. Шуннан да шул үзе түгелме? Бар, чакыр кешеләрне. Хәзер. Бием. Йокларга вакыт. Иртәгә торасы да бар. Кая әле? Китерегез әле монда. Инде хәл кергәндер. Менә мин Сәринә. Кем дисең? Шул булмыйча. Ташландык. Сирәлчек, ятсыз җир бит. Бар әле бар. Йокларга ят. Иртәгә торасың да бар. Йоклар качты булай булгач. Тирмәгә Бигәнәй бикә аның белән бергә халык кереп тула. Кызым, Сәринә, син бу Исән. Паспортлардан качтым әнием.
Төнне кайттым, көндез кашып яттым, әни. Нишләп алай? Син бит миннән йөз чиереп, Сатир патшасы килене булып киткән, Сәринә. Гаҗәпләнмәсен, Кытасбый. Кеше булсаң, андый нәрсәләргә генә исең китмәсен. Филиппның шүнәкләргә ише булып китүеннән файдаланып, мине иремә хыянәттә гаепләделәр. Анда Филипптан башка минем бер якын кешем юк. Барда миннән көләләр дә, барда мине мыскыл итәләр. Бездән дә кызым көләләр дә, бездән дә мыскыл итәләр. Шулай. Әйе. Таный башладым мин сине, теләнче хатын. Син чынлап та минем барагымның башын чапкан, Сәринә бугай. Ләкин нишләп минем бусагама килеп егылдың? Мин кайтам. Туган далама, сарматыма, халкыма кайтам. Сарайгыр турында сөйләним. Шундый сагындым даланы. Далада хәзер кызым бик күңелле. Әле дә тургайлар сайрыймы далада? Яшь кылыннар, яшь бозаулар чабышып йөрийме? Тургайлардан бигрәк каргалар сайрый хәзер далада. Синең далаңда, халкыңда юк, сатлык, Сәринә. Син миңа теләсәң инде сүз әйтә аласың. Тик миңа сатлык кына димә. Син далаңны, халкыңны ташлап, чит халыкка, дошман халыкка бирелдең. Сатлык булмыйча кем соң син? Мин Филиппка кияүгә чыгып, үз халкымны талаудан тоткардым. Тоткара алмадың. Хурлыкка, үлемгә талауга дучар иттең шу. Алар бит чыннан да безне якладылар. Син Сарайгырдан китеп закта үтмәде. Боспурдан гаскәр килеп төште. Сарайгырны яңадан яуларга Кытасбий килә икән дип ишеттек. Шуңа күрә дә безне Сәринә Кытасбийгә каршы сугышырга җибәрде диделәр. Ялган! Мин бернинди гаскәр җибәрмәдем. Без кызым шул ялганга ышандык. Ышанмаслык та түгел иде. Чөнки гаскәр башлыгы Филипп иде. Әйе. Филипп. Димәк, Филипптә. Юк. Юган син куркыныч шәкият сөйлисең, сөйләмә, тыңлый алмыйм. Сөйләмичә булмый, кызым. Танай Боспурлар кулында уенчык кына икәнен без бик сыңлап аңладык. Сыңладык та Боспурларга каршы яу чыктык. Сарайгыр җиңелде. Безне көн якка, ташлы җиргә кысыртладылар. Сарайгырның бер илеше бер тасларга, Кытасбый ягына качты. Бер илеше аласларга китеп барды. Ә менә инде Сарайгырдан соң шүнәкләрнең дә чираты җитте. Җитәр, әнием. Җитәр, тыңлыйсым килми. Филипп шүнәкләргә илче булып китте. Сарайгырда бетте, шүнәкләр дә бетте. Исән калган халык сиңа каргыш яудыра. Сәринә безне кулыкка сатты дигән. Дөрес түгел. Мин Сарайгырны куллыктан коткардым. Син Сарайгырны түгел, ә үзеңне коткардың. Дөрес. Мин үземне дә коткардым. Ләкин минем дә үземчә яшәргә, үзем теләгән, үзем яраткан кешегә кияүгә чыгарга хакым булгандыр. Юк. Халык язмышы турында сүз барганда, синең үзеңә генә яраклы бер хокукың да юк иде. Синең башсызлыгың Сарайгыр башына афат булып төште. Филиппка син түгел, кызым, ә Сарайгыр даласы кирәк булган. Ышанмыйм. Филипп бу хәлләрне белми. Ул андый түгел. Әти үлгәч сиңа күңелсез. Син минем яшьлегемнән, бәхтемнән, ярата белүемнән көнләшәсең. Филиппка тел тидермә, ул мине ярата. Әле аңа тел тидергә дә ярамыймыни? Син чынлап та сатлы икәнсең, Сәринә. Моннан соң минем кызым юк. Туктагыз. Әни дип әйтәсе булма миңа. Туктагыз. Әйтеп кал соңгы сүзеңне, Сатир патша килене. Боспурлар белән килешү буенча мин Филиппка кияүгә чыккач та Сарайгырлар үз бәйсезлекләрен үзләре саклап калырга тиешләр иде. Үз җирләренә үзләре хуҗа, үз йолаларын, үз тәртипләрен үзләре саклап калырга тиешләр иде. Анысы шулай. Боспурлар белән ан ишеп килештек. Алар аны аяк астына салып таптадылар, сезнең антларыгызны. Безнеке генә түгел, аларныкы да. Бикә. Хәзрәнә бар да алар кулында. Хаклык, гаделлек, изгелек барысына да алар хуҗа, Сәринә. Әйе. Юлдаш бабаны Танай үз кулы белән шәнчеп үтерде.
Мине дә кулга алып Боспорга затмакчылар иде. Кытазби бусагасына килеп егылдым. Юлдаш бабаны? Сине кулга? Кызым. Мин аларның тау-ташларын Ишәтерсең икән. Кытазби, син минем кичәге дошманым. Шулай да бөтен далада синнән дә ышанычлы терәгем юк минем, Кытазби. Борынын төште дисең инде. Хәтерлисеңме теге вакытта син минем белән башкачарак сөйләшкән идең? Хәтерлим, Кытазби. Ләкин мин сиңа 2 башның берсен алып килдем. Кайда ул? Күрсәт әле миңа барагымның бакытсыз башын. Ул тегендә калды. Аны барып яулап аласы бар. Төшендем мин сине, Сәрине. Мин ант итәм. Тапталган яшең өчен мин үч алырга ант итәм. Туганнар, сарайгырлар, шүнәкләр, аласлар. Мин сезнең янга кайттым. Сез мине кире какмыйсызмы? Син безнеке, Сәринә. Безнеке. Таш сарайларга каршы, таш төрмәләргә каршы без бөтен Сармат илен аякка бастырырбыз. Сарайгырлар, шүнәкләр, бертаслар, аласлар белән без Боспорларны юк итәрбез. Юк итәрбез. Вандалабызны хурлыклы коллыктан азат итәрбез. Азат итәрбез. Шуннан соң син минеке булырсыңмы, Сәринәм? Дошманны җиңгәч, тегендә калган бәхетсез башны барып коткаргач, мин синеке булырмын, Кытазби. Шуннан соң 2 башта синеке булыр. Маңайга үле! Боспорга үле! Яшәсен Сармат! Яшәсен Сәринә! Туктап сугышны, мин яралы. Шадыгыз тамамлармы? Нәфрәтемне татыгын, нәфрәтемне дә таты! Сәринә! Боспор гаскәре тармар ителде. Танайны тоталдыгызмы? Юк. Җыеп алган малларын ташлап, гаскәрен ташлап, Боспор ягына чыгып качты. Без җиңдек. Сармат даласы хурлыклы коллыктан азат ителде. Азат ителде. Ләкин дөньяда мәкер дә, хыянәт тә исән калды. Бездә исән, Сәринәм. Киләчәк безнеке. Синең әле тегендә калган бәхетсез башны барып коткарасың бар. Мин синеке була алмам, Кытазби. Сәринә үз-үзенә кадый. Сәринә! Нишләгән бу, Сәринә? Баракның башы Боспорда. Филек сараенда. Безне бергә сакла. Сәринә! Кытазби Сәринәнең гәүдәсен күтәреп, ак киез өстенә сала. Төрле урык вәкилләре әлемнәрен аның өстенә каплыйлар. Далада таң атып килә. Тирмәләр. Сиңәйтәм дим, тизрәк бул.
Тиз бул! Кояш чыга! Тиз бул! Яңа көн тула. Тагын бер көн яшисебез бар икән якты дөньяда. Тәңрем, biz günahlı бәндәләреңне шәфкатьләреңнән ташлама. İçəsi sularımız, jiyası rızıklarımız bitməsin. Diləklərimiz kesilməsin. İlahım. Бар ышаныш синдә, Тәңрем. Илгә иминлек бир. Бигә акыл бир. Үземә көч, куәт бир. Амин. Amin. Сез Әлмәт татар дәүләт драма театры артистлары башкаруында Нурихан Фәттахның Сармат кызы Сәринә трагедиясе буенча куелган спектакльнең икенче өлешен тыңладыгыз. Әдәби драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.